Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерү. Бүген безнең программада Әбдрәшит Санжапов һәм Абдулла Башаевлар истәлегенә мәрмәр такта ачылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин. Мәңгедән-мәңге бар иде мечтабыз. Үзебезнең элеккеге эшләгән руководительләребезне хотели увековечить их память. Үләнкүл авылы мәктәбе замана белән бергә атлый. Без татар телен өйрәнәбез, укыйбыз. Һәм безнең мәктәпкә, Үләнкүл урта мәктәбенә тагын 3 авылдан киләләр. Батырларны үстерүче татар тренеры Томскидан Елена Софиулина. Помимо как во всем спорте тренируется сила воли, но и в боксе еще обучают тебя самообороне, чтобы ты мог всегда постоять за себя, защитить своих близких и родных. Тарихи кадр сәхифәсе тәкъдим итә. 2006 елның март айында Казанда 7 йолдызның беренче халыкара телевизион проекты концерты булды. Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районында укытучыларның традицион август киңәшмәсе узды. Аның кысаларында озак еллар район белән җитәкчелек иткән Әбдрәшит Санжапов һәм Абдулла Башаевлар истәлегенә мәрмәр такталар куелды. Бу ике чараның бер көнгә туры килүе очраклы түгел, чөнки нәкъ менә алар җитәкчелек иткән чорда район үзәгендә һәм авылларда берничә дистәгә якын мәктәп, балалар бакчалары һәм мәдәният йортлары төзелә. Әлеге тантанага шул чорда алар белән бергә эшләгән хезмәт ветераннары да килде, балалары һәм оныклары да кайткан иде. Теманы Рамис Сафин дәвам итә. Укытучыларның еллык зур җыенына кергәнче без гадәттәге районның Габдулла Тукай исемен йөртүче китапханәгә яңа татар китапларын һәм районның күмәккеч газетасының 1969 елгы төпләмәсен бүләк иттек. Шундый ук дистәләгән әдәби китаплар районның Иске Атлаш авылындагы мәктәп китапханәсенә дә тапшырылды. Бу минутларда район мәдәният йортына авыллардагы мәктәп директорлары һәм укытучылар җыела башлаган иде инде. Алар елга бер тапкыр узатырган бу җыелышны көтеп алалар. Чөнки алар монда күптән күрмәгән хезмәттәшләре, дуслары, яшьлек дуслары белән хатирәләр белән уртаклаша. Район методик кабинетта укытучылар белән эшләдем күп вакыт һәм безнең районда татар телен 13-14 бала 1-нче, 2-нче, 3-нче урынны алалар иде. Әлхәмдүлилләһ шөкер, ул вакытта балалар бик әйбәт матур татар телендә сөйләр иде. Бүген район мәктәпләрендә татар теле һәм әдәбияты атнасына 2 сәгать укытыла. Укытучыларга һәм дәреслекләргә кытлык юк. Татар теле һәм әдәбияты безнең мәктәптә берче укытыла иде. Бүгенге көндә дә 1-нче класстан тотынып, 11-гә 2 сәгать укытабыз. Ни кызганыч, бүген район авылларында балалар туй ел сайын кими бара. Соңгы 5 ел эчендә мәктәп яшендәге сабыйлар 197-гә кимегән. Быел мәктәпләрдә укучы 680 баланың нибары 50-се генә 1-нче сыйныфка керә. Район башлыгы җирле татар автономиясе рәисе Лилия Богданова белдергәнчә, соңгы елларда райондагы мәктәпләр һәм балалар бакчалары федераль программаларга нигезләнеп төзекләндерелгән. Яңа мәктәп, бакчалар районда моннан 35-40 ел элек төзелгән. Аларны сафка бастыруда ул чактагы КПСС райкомының беренче секретары Әбдрәшит Санжапов һәм район башкарма комитеты рәисе Абдулла Башаевлар зур көч куялар. Кулатка районы кечкенә генә район, өлкәнең иң кырыенда, ерләре бал бик әз, но тем не менее алар районны тоталар иде шулай, кайсы вакытларда алар 1-нче урында, 2-нче урында, кайсында уртада, ахыргы строчкага алар качанда төшмәделәр, районны төшәргә бирмәделәр. Бүген район музее директоры булып эшләүче зур җәмәгать эшлеклесе Роза Байбикова райком секретары Әбдрәшит Санжапов тәкъдиме белән 1970 елда район комсомол оешмасын җитәкләргә алына. Алар беренче минем укытучыларым иде. Алар миңа бирделәр беренче дәресләр тормыш турында. Ничек тормышны алып барырга? Ничек халык белән эшләргә? Алар мине өйрәттеләр. Беләсезме? Главный аларныкы иде. Ме эш, халык. И алар беренче әтәләр иде. Бөтен дөньяны, бөтен эшне алып бара безнең халык. Халык өчен алар эшләделәр. Әйе, ул чакта районда гына түгел, өлкәдә дә танылган җитәкчеләрнең эш гамәлләре, кеше белән эшләү серләре бүген күпләргә үрнәк булып тора. Мисал өчен сугыш ветераны Әбдрәшит Санжапов районны 1961 елда кабул итеп ала. Бүгенге чарага Казаннан кайткан кызы Суфия бу чорларны искә төшерә. Район, который принял мой отец
в должности руководителя района, разруха была, село было очень бедное, все дома были с соломенными крышами. Беднота и нищета, одним словом. И совместно со своими соотечественниками, со своими коллегами они мобилизовались. Они начали строить район. Бу ике зур шәхес кулга кул тотынып, бер-берсен тыңлап, аңлап, юл биреп, район белән 20 елдан артык 98% татарлар яши торган Иске Кулатка районы белән җитәкчелек итәләр. Әйтүләренә караганда, Ульяновск өлкәсендә бу шулай зак эшләүнең бердән-бер очрагы. Алар иртә таңнан төнге караңгыга кадәр район авылларыннан, өлкә оешмаларыннан кайтып керми хезмәт итәләр. Әтине без бик сирәк күрә идек. Ул көне төне дөрес әтәсең эштә иде. Ул эшкә китә, без йоклыйбыз, эштән кайта, без тоже йоклыйбыз. Строгий иде. Ну, кычкырып сөйләгәнен кайчанда ишмәдек. Вот барачагадан әлеге вакытка кадәр дияргә була инде үскәнгә кадәр. Ул ходячий энциклопедия иде. Мин шуның өчен әлеге вакытта бик кайгырам вот шусын. Миңа кирәк әтинең советы, миңа кирәк әтинең вот нишләргә дальше икән, шундый ниләре белән, вот шуларны бик мин кайгыртам, бик дә киңәшләре юк, и бик авыр шусы миңа. Районның алпатлы җитәкчеләре исемнәрен мәңгеләштереп, алар истәлегенә мәрмәр такта ачу теләге бүгенге район башлыгы, җирле татар автономиясе рәисе Лилия Богданованың күптәнге хыялы була. Безнең инде мәңгедән-мәңге бар иде мечтабыз, үзебезнең элеккеге эшләгән руководительләребезне, тем более алар татар районында татар руководительләре, без аларга хотели увековечить их память и открыть эти мемориальные доски. Татарская автономия Ульяновской области нас поддержала в этом, поддержала население. И вот бүгін біз ул дәрәҗәгә җиттек, теләгебез кабул булды. Бүгенге район җитәкчелеге киләчәктә дә танылган якташларының исемен мәңгеләштерү өчен дәвам итәргә ниятли. Чираттагысы гомер буе терлек фермасы мөдире булып эшләгән социалистик хезмәт герое Тәнзилә Рәшитова. Теләк булса, беләк карышмый диләр, ансын да күрергә насыйп булсын. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Дәвам итәбез. Омск өлкәсендә узган сәяхәтебез Большеречи районы Үләнкүл авылында үз эшенә алды. Милләттәшләребез замана белән бергә атлый, күркәм чаралары да уза, халкы һәр вакыт яңалыклар белән кайнап яши. Бүген исә без Муса Җәлил исемен йөртүче мәктәбендә булып, яңа уку елына әзерлек хакында җиткерербез. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Ишегенде Омский өлкәсе Большеречи районына килеп төшкәч, аның Үләнкүл авылына килеп чыкмыйсың ди. Чынлап та, бу авылны инде сез яхшы беләсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Монда татар утары бар, мәктәбе, ә безнең монда килгәч беренче тукталыш, чынлап та Муса Җәлил исемен йөртүче мәктәптә булды. Безнең мәктәп бай үзенең тарихымен. Урта мәктәп Омск өлкәсендә базовый национальный мәктәп булып 1939 елы барлыкка килгән. 2018 елы безнең мәктәпкә менә имя Героя Советского Союза Муса Җәлиле бирелде. Сезнең барыгызны Үләнкүл мәктәбе сәламли. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Укучыларга инде сәләтле укысыннар дибез. Укытучыларга тырышлык һәм сабырлык телибез. Әтиәниләр инде горурланып, шушы менә Үләнкүл мәктәбенә үзләренең балаларын алып килеп, белем һәм тәрбия бирүләрен сорыйбыз. Шуңа күрә Җәлил ул инде татар халкының символы. Ул күп кенә шәһәрләрдә, күп кенә илләрдә бар һәм без инде килгәчтән үзебезнең чәчәкләрне салып Җәлил белән башлап җибәрәбез. Шуңа күрә бик матур каршы алдыгыз. Рәхмәт бик зур. Байлыкта, бәхетлектә яшәргә язсын. Безнең мәктәптә 62 бала быел. Без бүген Татарстаннан килгән кунакларны каршы алабыз. Без бик шат, чөнки элемтәдә торган өчен Татарстан белән ерак Себердә яшәсәк тә.
Билгеле Татарстан Республикасыннан килгән кунаклар буш кул килмәде. Мәктәпкә кирәкле китаплар алып килгән иде. Бу урында без әлеге җирлекнең тарихы һәм аның бүгенге яшәешенә дә кагылырга булдык. Уляңкүл 1651, Каракүл дигән авыл 1671, Царналы дигән авыл 1672 елы. Именно бөтенесе Кыйгалы дигән авыл, Йыланны дигән авыллар, алар бөтенесе менә бер вакытта булды. Монда алар молман шөгырьләнәтләр. Безнең авыл халкы инде бик яхшы кешеләр инде монда конечно яшиләр инде. Инде яшьләр әз калды, китәләр бит моннан. Основном инде олы халык яши монда. Инде тырышабыз, конечно, чтобы инде эш булсын дип. Инде менә яңа совхозыбыз да безнеке беткәне бер заманда директор булмый районнан, инде райондан да эшләүче бер миннән бер яшь калды бер инде КФХ ачты монда. Инде как бы анда тоже эшлиләр. Ну, плюс уже как бы авылга, да, и монда развивается, инде как бы жерләрен дә зурайтты, занимается в общем. Киләчәге бар авылның. Ну да, есть. 1651 елдан башланган тарихы авылның бик кызыклы. Билгеле бу тарихны аның яшәүчеләре саклый да. Хәзер без Сәфәрмәтовлар гаиләсендә. Алар инде 50 елдан артык бергә гомер кичерәләр һәм искиткеч матур әйберләр саклыйлар. Ну, bizim prediklerin ileri bizim будущее поколение балар, unuklарга, нигеләргә белсеннәр кем babaların iske alsınlar. Biz de babaların iske alsınlar. Kar babaların deybiz. Biz ne de. Biz indi koşulduk. Mine boyu 50 yıl oldu. Ul vakittan yiyip başladık. Bizge minalarını yaşap turgalı bergenler idi. Kravat üstellerini, kamotuna. Biz onları sakladık. Mınatsa saklap koyduk. Onun için bunlar yayıldı. Mine müzeye koyduk. İn burunğusu mine neler bulur da bileyim mine. Mınalar. Nerse ol? Bu üç ayak dip ataladı. Mınavu ne? Nasıl ataladı? Avanza. Mına ucu kanday. İyanul abimnin separatör anul alüminyum. Kul separatör. Ручную. Mınalarını saklağam. Mına bu maşinkalarını bergenler. Mına. Zinger o Kaiser. Onlar halli yaşayanlar. Eleki nasıl diyeyler? Muyinsa diyeyler. Onlarını jeyip oturganım, iyi onlarını namda jeydim. Devam eterbiz. Leysana Sadrıdinova, Vladimir Guryanov, Tatarlar, Ulenkul avulu, Omsk ülkesi. Ulenkülüne oranlarım, çiftke gitsem sağım. Yaşçağımın soğukmaklarım hiçbir vakit unutmam. Siz Tatarlar тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Батырларны үстерүче татар тренеры Томскидан Елена Софиулина. Помимо как во всем спорте тренируется сила воли, но и в боксе еще обучают тебя самообороне, чтобы ты мог всегда постоять за себя, защитить своих близких и родных. Тарихи кадр сәхифәсе тәкъдим итә. 2006 елның март айында Казанда 7 йолдызның беренче халыкара телевизион проекты концерты булды. Спорт өлкәсендә үзләренең уңышлары белән татар исемен дөньяга таныткан, меңләгән җан атарларны сөендереп, куандырып, төрле дәрәҗәдәге ярышларда катнашкан спортчылар, йолдызлар Динара Сафина, Алия Мустафина, Алия Захитова, Камиля Вәлиева, Зинатулла Билалетдинов исемнәре һәрберебезгә таныш. Барысы да безнең горурлык ияләре. Соңгы елларда Томск өлкәсендә бокс спортның әйдәп баручы төре булып тора. Зур дәрәҗәгә лаек булырга омтылган яшьләрне тәрбияләүче тренерлар арасында татарлар тамырлары булган милләттәшләребез дә бар. Аларның иң танылганнары белән Елена Софиулина танышып кайтты. Ребят, у нас план, как обычно. Мы сейчас разомнемся, проведем разминку, да? Потом мы разделимся на две группы.
Рөстәм Сайфиевның бокс клубы Томскида иң яхшыларның берсе. Бу өлкәдә профессионаллар аның укучыларына мотивацияле, дус булып, тырышлык хазди. Тренерның үз фикеренчә иң мөһиме бу үсеп килүче буында патриотизм хисен тәрбияләү. В школе бокса я занимаюсь 7 лет. Выиграл всероссийские турниры. Один в Грозном, другой в Саянске. Выиграл первенство Сибирского федерального округа. Стал лучшим. У меня лучшая техника среди боксеров в Сибири. Был признан лучшим по технике. И на России стал 5-м. Узган ел спорт клублары арасында булган безнең ишегалды тренеры конкурсында Рөстәм Сайфиев җиңүче булып танылды. Байтак вакыт аның иң яхшы укучысы, клубның горурлыгы Эмин Гасанов белән төшкән фотосы шәһәрнең иң күп кешеле районында баннерга эленеп торды. Я думаю, что спортом в общем и здоровым образом жизни с раннего детства, а уже в памяти у меня именно вот азы бокса, который начал мне отец преподавать, да, уже так где-то в лет, наверное, 10-11 я уже припоминаю, да, когда он меня учил боксерской стойке, защите, ударам. Психологлар әйтүенчә, яхшылык яхшылыкка тартыла, аны җәлеп итә. Бу закон Рөстәм Филгат улы чорында да ышандырырлык итеп эшли. Бу интернациональ коллективта эшләгән хезмәттәшләре, җитәкчеләре кебек таләпчән, бик кунакчыл һәм киң күңелле кешеләр. Скажу как человека, да, очень духовный человек, верующий. А вот имея вот эту духовность, да, соответственно, он передает все детям. Очень мягкий у него подход к ребятишкам, да, то есть момент, если, как он мне говорит, ты с ребятами сильно строго, а он наоборот, очень мягко с ними момент все вот. Күп кенә малайлар өчен боксерлар клубы икенче йортка үрелгән. Абыйлары биредә мавыккан яшүсмерләр нәкъ шушы төркемнең сафларын кулландыра. Балаларны әти-әниләре белән рәсми булган мөнәсәбәтләр барлыкка килде. Ял көннәрендә ярышларда булмасак, табигатьтә бергәләп ял итәбез ди Рөстәм. Помимо как во всем спорте тренируется сила воли во всех, что нужно дисциплина, эти качества для жизни, да. Ну и в боксе еще обучают тебя самообороне. Менә инде берничә ел Рөстәм намазда. Дин миңа бу дөньяда үземне бөтенләй башкача хис итәргә ярдәм итте. Мин иң ышанычлы таяныч таптым ди ул. Вера помогает справляться с трудностями, помогает совершенствоваться в любом направлении, в образовательной сфере, и физической, и в моей деятельности непосредственно в спорте, как тренеру, как наставнику, и помогает в семье и дома, и на работе. Рөстәмнең ике улы үсә. Ул алар өчен әти дә, иң ышанычлы терәк тә, укытучы да. Бүген алдында торган бурыч улларында татар теленә кызыксыну уяту. Мондый түземлек ияләренә киртәләре юк. Татарстанга зур салам. Томскидан Елена Софьевна, Анатолий Шустов, татарлар. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 21 елга шигереп, республика телевидениесенең тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга сүзебезне бирәбез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Узган очрашуда 7 йылдыз хит парады турында әйткән идем инде. Ә менә хәзер, менә шушы 7 йылдыз проектының халыкара аренага чыгу турында берничә сүз. 2006 елның март айында Казанда Татнефть арена боз сарайында 7 йылдызның беренче халыкара телевизион проекты концерты булды. Бу фестивальне Татарстан министрлар кабинеты ярдәме белән ТНБ телерадио компаниясе, республикабызның мәдәният министрлыгы,
Шулай ук Бүтін дөнья Татар Конгрессының башкарма комитеты һәм Татарстан Республикасының масса күләм коммуникациялар буенча Татарстан Республикасы агентлык оештырды. Мәгълүм булганча 2006 ел әдәбият һәм сәнгать елы дип игълан ителгән иде. 7 йылдыз халыкара телевизион фестивальдә менә шушы уңайдан үткәрелде дип әйтә алабыз. Фестивальнең һәм Яңа гасыр каналының максатлары бер. Бүтән дөньяга сибелгән татарны берләштерү. Фестивальнең географиясе гаять киң иде. Кытайдан, Финляндиядан, Төркиядән, Үзбәкстаннан, Башкортстаннан, Кырым, Казакстан, Алман иленнән дә җырчылар җыелды. Мондый масштаблы музыкаль очрашу, мондый зур концерт чыннан да әле беренче тапкыр иде. 7 йылдыз фестивален алып барырга танылган актер һәм режиссер Сергей Шакуровны чакырдылар. Ул үзен Мәскәү татары дип таныштыргач, залдагылар аны алкышларга күмде. Спутниковый телевизионный канал «Новый век» объединяет наших соотечественников, живущих по всему миру. Татарам всего мира несет телеканал «Новый век» тепло родной семьи, радость общения на родном языке. А в этом фестивале сегодня примут участие те, кто не забыл звучание родных напевов, даже находясь очень далеко от исторической родины. Те, кому понятен смысл слов «мон», «тугантел», «кардашлер». Наши сердца сегодня здесь, в этом зале, и где-то там, на другой стороне земного шара, будут биться также в едином ритме. Allah'ın rahmet olsun sizge. Спасибо! Спасибо. Премьер-министр, спасибо. Спасибо, любви вам всем, любите, будьте всегда любимыми. Спасибо, Казань! Белобрысый татарин, как и я. Белобрысый татарин сами талантливы. Хөрмәтле тамашачылар, ТНБ каналының менә шундый зур программаларны оештырып, тамашачыларны шатландыру турында без киләчәк тапшыруларда да сөйләрбез дип уйлыйм. Чөнки бу аңа лайык. Тапшыруыбызны Феликс Мыртайзин шигырь юллары белән төгәллибез. Туган җирем, туган халкым диеп, утлар, сулар кичкән улларың, матурлыкны, гүзәллекне җыйган зифа буйлы горур кызларың, күп милләтләр бергә тату яши, бергә бәйләп язмыш юлларын, бергә гасырларга илтә милләт данын, туган ил данын. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.